Менә шушы хезмәтләр өчен мин районыбыз халкы исеменнән беренче чиратта республикабыз президенты Рөстәм Нургали улына, шулай ук шушыны тормышка ашыру өчен үзенең көчен көткән безнең президент аппараты җитәкчесе Сафаров Асхат Әхмәт улына, министрлар кабинетына, шулай ук Җәлил хәзрәт Виктор Штейн барыбызда беләбез, шулай ук Илшат Шәйхович, Нияз Рафилович һәм башка бик күпләрнең һәм инде безнең сүздә юк төзүчеләребезнең көче белән шушындый мәхәббәт бина барлыкка килде. Менә шушы кешеләрнең барысына да олы рәхмәтемне белдерәм. Киләчәктә инде бу бина işi gürlәп торсын иде, халык монда яратып йөрсен иде, яшьләр эчендә, балалар эчендә, аның менә якын тирәсендә инде балалар майданчыгы да бар, инде арт ягында тагы суык музей, авыл музее да бар. Бүтән төр шушындый үзәк буларак узак еллар халыкка хезмәт итсен иде. Сүздә юк, мондый ремонт инде ким дигәндә 30-40 елга бер генә була. Аны инде мин сорайдым, авыл халкыннан саклап тотарга кирәк. Шактый зур суммаларга төште, ялгышмасам 56 миллион сумма ремонт эшенә. Һәм менә бу эшкә инде бигрәктә Нияз Рафиловичның һәм аның иптәшләренең инде үзе китәр. Шушындый авылдан чыккан эшмәкәрләрнең булуы, Урбаш халкының шушындый тырыш булуы нәтиҗәсендә шушындый күркәм бина һәм майдан барлыкка килде. Бу барыгызны шушы форсаттан улы бәйрәм белән котлыйм. Тән сәламәтлеге, күңел һәм җан тынычлыгы бергә матур итеп яшәргә насыйп булсын. Бәйрәм белән. Бик зур рәхмәт сезгә.